Без яши торган җир шары. Ул кояш тирәли һәм үз күчәре тирәсендә әйләнә. Бу вакытта ул кояшка әле бер, әле икенче ягы белән борыла. Җирнең кояш яктырткан яртысында көн, күләгәдә калган өлешендә төн була. Җир үз күчәре тирәсендә бер тапкыр әйләнеп чыксын өчен 23 сәгать, 56 минут һәм 4 секунд вакыт кирәк. Галимнәр бу вакытны тигезләп 24 сәгатькә, бер тәүлеккә җиткерә. Тәүлек 4 өлештән тора. Алар иртә, көн, кич һәм төн. Җир шары үз күчәре тирәсендә гел әйләнеп торганга күрә, планетабызның бер ярым шарында көн, икенчесендә төн була. Кешеләр вакытны бутамасын өчен галимнәр җир шарын вакыт зоналарына бүлеп чыккан. Тәүлектә 24 сәгать булганга күрә, вакыт зоналары да 24. Мәсәлән, Алсу Казанда 3-нче вакыт зонасында яши. Аның дусты Булат Уфада 5-нче вакыт зонасында тора. Алар арасындагы аерма 2 сәгать. Димәк, Казанда сәгать 7 булса, Уфада бу вакытта инде 9 тула. Дустым, син кай вакыт көннең бик тиз үтеп китүен, кай вакыт бик озакка сузылуын сизгәнсеңдер. Галимнәр фикеренчә, кеше үз эшен яратып, кызыксынып эшләсә, вакыт бик тиз үтә. Аңа битараф булганда озакка сузыла. Менә курку хисе вакытны тагын да озынайта. Мәсәлән, парашют белән сикергәндә берничә секундта 1 сәгать булып тоелырга мөмкин. Вакытның үтү тизлеге кешенең яшенә дә бәйле. Нәниләр өчен вакыт бик әкрен үтсә, олылар өчен җилдәй тиз узып китә. Вакытыңны күңелле һәм файдалы итеп үткәр, дустым.